Алдағы матур құтлау сәлемебез Николаевка районы Николин станциясына юллана. Бүгін өзінің 10 яшьлек güzel юбилейін әлеге төбәктә яшәүче нәни кояшчык Салихова Эмилия Наиль кызы каршылый. Оны бу матур гомер тантанасы белән ихластан әтисе Наиль, әнисе Эльвира, абысы Камил, бабасы Али, әбиләре Фатыма һәм Сания, Әхмәтледән апасы Галия, тормыш иптәше Ильяс, балалары Алсу һәм Рөстәм котлыйлар. Бүген безнең яраткан кызыбыз Эмилиябыз 10 яшьлек матур юбилейын каршылый. 10 яшь ул балабыз әле бала чакның нәк уртасы. Тик син хәзер олыгая төштең. Мәктәптә матур итеп укып киләсең. Син тормышка да башкачарак карыйсың. Гел безгә, якыннарыңа ярдәм итәргә тырышасың. Ул әкрен генә уйлап кына сөйләшә. Бар адымын да үлчәп ясый. Кай чакта артык җитди булып та китә. Балабыз, без сиңа матур туган көнеңдә бары бәхетләр телибез. Безне гел шулай шатландырып, тормышыбызга ямь өстәп, көндә бәхет чәчеп яшәсәң инде. Кызыбызга 10 яшь тулды. Юбилей килде әйе. Тормышымда бәхет булып балабыз туды безгә. Көн сайын анарга карап, шатланып туя алмыйбыз. Синнән башка 1 минут та Эмилия тора алмыйбыз. Язгы кояш сыман назлы, яңгыр сыман бик җылы. Тавышларың шишмә сыман, бик ягымлы һәм татлы. Телибез бәйрәмең көнендә, күтәренке кәефләр, фәрештәләр саклап йөртсен, уңсын синең бар эшләр. Бер туган сеңелемә бүген 10 яшь тула. Ул миңа бик кадерле кешем. Мин аның кәефе юк чагында, киресенчә шатлык мизгелләрендә күзләреннән укый алам, дип дәвам итә хатны Камил. Газиз сеңелем, яраткан оныгыбыз, син әкренләп инде үсеп киләсең. Көннән-көн синең güzelлегең арта бара. Күзләребез тимәсен. Синең бар сыйфатларың матур, холкың күркәм. Гел шулай безгә якын картәж булып яшәргә алда да туры килсен. Абый сеңел булу ул зур бәхет. Син моны үсә төшкәч аңларсың. Әлегә güzel балачагыңнан ям, тәм табып, ләззәтләнеп яшә дә яшә әле. Сеңелем бәйрәм каршылый. Мин дә шуңа шатланам. Аңа 10 яшь тула диеп кош сыман канатланам. Эмилия безгә Ходай биргән матурлык, сөйкемлелек, бирсен иде бар эшендә бары тик җиңеллелек. Фәрештәләр сине саклап, юлларыңда йөртсен. Авырлыкларны югалтып, борчуларны юк итсен. Кадерле Эмилия, чын күңелдән бар теләкләргә дә без дә бик теләп кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Бәхетле бул, балакай. Her kimgә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Dilek күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Dilek күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым.
sönmez ümit yıldızım. Ötenem sırıymın yalvaram, balama bul yazmış merhametli. Yazmış yollarında adaştırıp, yürekkeyin itme jerehatli. Kukregime kışıp yarattım şık, bekhtili bul ballakayım kızım. Sönmez ümit yıldızım. Kukregime kışıp yarattım şık, bekhtili bul ballakayım kızım. Dilek dilek көктен сұрап алған, сен менің сөнмес үміт yıldızım. Dilek dilek көктен сұрап алған, сен менің сөнмес үміт yıldızım. Сен менің сөнмес үміт yıldızım. Бәхетле бол қызым yıldızım.